Мен өзім Керешин ауылында өстім. Әтейім оқытушы болғаш Керешин ауылына келген. Бізде Жоғары Бағрар деген ауылға Зәй районында. Керешиннер алар ғадирәк халық. Аларда хәйлә юк. Бір генә мисал әйтәм, Жоғары Бағрар ауылында байтақ байлар булган. Ләкин алар үзләренең байларын берсен дә Себергә сөрмәгәннәр. Кулак итеп аларны хөкем итмәгәннәр. Йортларын алганнар, үзләренә калдырганнар мунчаларын, амбарларын, ләкин алар бергә яшәгәннәр. Аларда ниндидер бер әнә шул гади яхшылык бар. Мәсәлән, аларның безнең авылның инде зур бәйрәме, яфрак бәйрәме, Троица. Шул бер атна дәвам итә торган бу бәйрәмгә якын тирәдәге 15-20 авылдан кунаклар килә торган иде. Синең туктарагы кешең булмаса да, атка утырып киләсең, ишек алдына кирип атыңны тугарасың, синең кем икәнеңне, кайсы авылдан килүеңне сорап тору юк. Шунда тозлы иттән аш пешә, чиләге белән бәрәге пешә. Син монда кунак. Керешиннәр алар табигать балалары. Алардан миңа бик күп нәрсәләр юкты. Керешиннәрнең теле бик бай. Менә Гәрәй Рәхимдери керешин дип, мин аны туктатам да, Гәрәй, мин сиңа 100 керешин сүзе язам, син шуларның берсен дә белмисең дип. Һәм ул белми, конечно. Чөнки ул соңрак заманда яшәгән. Мәсәлән, сезнең кайсыгыз белән Алабы дигән сүзне? Бәлҗә дигәнне. Алар бар бит. Һәм аларның предметлары да бар, әйберләре дә бар татар дөньясында. Менә табигатькә керү үзеңнең шуларыңнан килә. Кем белән яшисең? Кем белән дөньяның серләрен бергә ачасың? Бу әдип өчен, язучы өчен искиткеч мөһим бер урын тота.